Исәнмесез, игътибарыгызга җомга көн вакыйгаларын тәкъдим итәбез. Эфирда хәбәрләр программасы. Студиядә мин Адилә Бирханова. Зей аграрийлары кырда рапс культурасы уңышын җыя. Ул район буенча 4300 гектардан артык мәйданда үстерелгән. Гектарыннан 20-25 центнер уңыш чыга. Эш ничек бара? Әлеге культураны нинди максатларда үстерәләр? Бу хакта тулырак киләсе видео язмада булыр. Җәй көне кояш кебек сап-сары чәчәктә утырган рапс кырлары бүген өлгереп җиткән. Көннәр аяз торганда комбайннар үсемлекнең кузагында җитлеккә нырлыкны җыя. Әлеге техник культура район кырларында 4346 гектар мәйданда үстерелгән. Гектарыннан 20-25 центнер уңыш чыга. Рапсның сугының агрофирм Восток алып бара җыгып, йыккан килешендә агрофирма Зәй белән агрофирма Зәй шикәре агрофирмалары алар басуларга дискация ясадылар. Менә күреп торасыз, басу Мында кипкән, құрған, рапстың құрылығы 7% тәшкил итә. Бу самый оптималь сроклар инде. Зәй шикәре агрофирмасы механизаторы Гыйлметдин Файрушин New Holland комбайнын иярли. Моңа кадәр язгы чәчүдә катнашты, хәзер техник культураларны суктыра. 8 ел Нивада эшләде. Менә монда 4-нче сезон эшлим инде New Hollandта. Булай уборкалар әйбәт бара, запчастлар әйбәт. Рапсны азык-төлек тармагында кулланалар. Бүгенге көндә аның 1208 гектары суктырылган. Аграрийлар көннәр коры торганда уңышны тизрәк җыеп алуны максат итеп тырышалар. Май ясау өчен җыелган уңышны Шалы элеваторына озатачаклар. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Районда 100 яшькә кадәр яшәүче өлкән кешеләрнең артуы сөендерә. Аларның саны 6-га җитте. Шушы көннәрдә Иске Зәй бистәсендә яшәүче Александра Герасимова үзенең бер гасырлык гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Мөхтәрәм затны котларга район җитәкчелеге, ул хезмәт куйган идарә җитәкчеләре килде. Юбилей чарасыннан безнең репортаж. Барыбызда җем-җеменә карадан. 100 яшьтә дә җырлап килеп үзенең үткәнен искә төшереп утыручы әбекәйгә сокланмый мөмкин түгел. Иске Зәй бистәсендә яшәүче Александра Герасимова 18 сентябрьдә үзенең бер гасырлык гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Мөхтәрәм затны котларга аның йортына иртәдән кеше агылды. Район башлыгы исеменнән котлау сүзләрен шәһәр башлыгы орынбасары Елена Недашевина җиткерде. Чтобы все было у вас в достатке, чтобы мир был в вашей семье, чтобы близкие вас всегда окружали любовью и заботой. Александра Герасимова тумышы белән Сорман районыннан югары Баграж мәктәбенең 7 классын тәмамлый. Педагог һөнәрен үзләштермичә үзе белем алган мәктәптә балаларны укыта башлый. Халык язучысы Аяз Гыйләҗевнең да укытучысы ул. Аннары үзәк дәваханәдә хезмәт итә. Һәр кешенең дус, тату, сау, сәламәт булып яшәвен тели. Шулай яшәргә язсын гомер буеннарына. Бездән алдағы буыннар бик матур итеп яшилсеннәр. Алдағы буыннарга телим шуны дуслык, тазалык, киңәшләшеп эшләү шулай ук бик кирәк. Хөрмәтле затны элек эшләгән мәгариф, сәламәтлек саклау идарәләреннән дә тәбрикләделәр. Сезнең авыр укытучы һөнәре һәр вакыт безнең яшь буын укытучылар өчен һәр вакыт үрнәк булып тора. Сезгә иксез-чиксез зур рәхмәтебезне әйтәбез. Шулай ук ветераннар район керәшен җәмгыяте вәкилләре, югары Баграж җирлеге башлыгы, продвижение, мәктәп, үз идарәләре рәисләре котлап бүләкләр тапшырдылар. Автоклуб хезмәткәрләре иң матур җырларын бүләк иттеләр. Озын гомерле булуның сырын юбилар намуслы һәм гадел хезмәттә күрә. Ашлы туклы яшәгән халык бит инде без. Biz her vakitinde birini şu vakitte bak bölüşü baş etirgan edik. Bir vakitte de mınday neler yaptık. Якты йөзле җыр телле Александра Михайловнаның гомер бәйрәме көнлегенә түгел, һәр вакыт урыны түрдә. Бүген ул улы һәм килене тәрбиясендә гомер кичерә. 5 балага гомер биреп, хәзер 10 оныгы, 18 оныкчыгы, оныкчыкларның балалары шатлыкларына сөенеп яши бирә. Она и готовит вкусно, готовила, сейчас уже перестала готовить. А так она очень приветливая, гостеприимная у нас мама. Детей очень всегда к себе близко держит. Очень любит всех тех, кто
читает, учит. Александра Герасимова кебек тормышның кадерен һәр көннең ямен тоеп яшәүче 100 яшьләр күбрәк булсын дип телисе килә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейнең Суббухрафиков исемендәге үзәк китапханәсендә әдәбият, мәдәният, илһамият проекты кысаларында чираттагы әдәби кичә узды. Китапхана хезмәткәрләре еш кына язучы шагыйрьләр, осталар белән очрашу әдәби кичәләре оештыра. Бу юлы тумышы белән Корман авылыннан бүгенге көндә Казан шәһәрендә яшәп иҗат итүче Фирдәүсә Бикмәтова белән очраштылар. Туган төбәге аның һәр чак йөрәк түрендә. Авылдан чыгып шәһәргә китсәм дә, авыл минем күңелемнән китмәде ди ул. Сүзебез якташыбыз публицист, журналист, шагыйрә Фирдәүсә Бикмәтова турында. Зейнең Суббухрафиков исемендәге үзәк китапханәдә аның белән очрашу узды. Минем гомерем журналистикага бәйле булса да, шигырьләр туып торды. Проза язсам да дип әйтергә телим инде. Шигырьләргә җитди карамыйча мин аларны кайда кыягазга язганым. Менә шуннан соң мин шигырьләремне 6 соңгы елны элекләрендә туплап, 6 соңгы елны күңелемә килгән бар шигырьләрне язып барып, менә шундый 2 китабым чыкты инде. Районыбызның Корман авылы кызы Фирдәүсә Бикмәтова соңгы 6 елда 2 шигырьләр җыентыгын нәшер итәргә өлгергән. Күбрәк туган төбәге, туганлык кадере, мәхәббәт темасына иҗат итә. Яшел бәйләм бөтен тирә-ягым, җилдә исеп куя иләс-миләс. Әниемнең шәлен ябым иңгә, һавадым су, таңда бераз җиләс. Моңсу гына карап тора йортлар, тупылларда әллә шаулап арган, капкаларда төсләр уңган икән, лагайган авыл, тынып калган. Фирдәүсә Бикмәтова педагогия институтын тәмамлый, Чаллы телевидениесе журналисты булып эшли, соңрак Другая сторона газетасында хезмәт куя. Публицистика өлкәсе белән якынаюы шул чорларда барлыкка килә. Иҗат итүдән кала бик матур итеп җырлый да. Дөнья матур яшәемле, сез янымда булганда. Әдәби кичәдә балалар шагыйрәнең иҗат җимешләрен сәнгатьле итеп сөйләделәр. Флора Гениятова, Әмир Сөләйманов матур җырларын бүләк иттеләр. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Озак еллар иңне-иңгә куеп бергә яшәүче парлар район күрке. Югары Шөпкә авылында да күп андый гаиләләр. Шуларның берсе 60 ел бергә гомер кичерүче Гөлсинә һәм Таиф Сәхабетдиновлар. 2 балага гомер биреп, бүген онык-оныкчыклар кадерендә яшәүче пар белән без дә танышып кайттык. Бабай, бу безнең җырлый башлаган вакытта фотография. Югары Шөпкә авылында яшәүче Гөлсинә һәм Таиф Сәхабетдиновлар матур хатирәләрне барлап, еш кына гаилә альбомын карарга ярата. Бергә гомер итүләренә июль аенда 60 ел тулды. Алар икесе дә шушы җирлектән бер чорда уйнап үскәннәр. Яшьләр гаилә коргач Хабаровск якларына күченеп китә. 40 ел торгач кайттык монда. Кайтып менә тагын 24 ел торабыз инде, бабай. Кая? Монда, тегеннән кайткач 24 ел монда торабыз. Ярты гомерем монда үтте, ярты гомерем монда үтте. Анда да бик рәхәт тордык. Хабаровск өлкәсендә икесе дә су асты көймәләрен яңарту заводында хезмәт куялар. Эш урыннарында намуслы хезмәтләре өчен исемнәре һәрвакыт мактау тактасында була. Бер ул һәм кызлары дөньяга килә. Бүгенге көндә 2 бала, 4 онык һәм 1 оныкчык хәдер хөрмәтендә гомер кичерәләр. Бакчада мул итеп яшелчәсен, җиләк җимешен үстерәләр, кош-кортлары үрчетәләр. Гөлсинә Паузе шигырь язуга оста, шигырьләрен туган авылы, хөрмәтле тормыш иптәшенә багышлый. Шишмә суы тәмле дип шишмәгә суга барам. 8 яшьлек куанышта, син бит минем алтын баганам. Бу гаиләдә тату, тигез, озын гомер итүнең үз сире дә бар. Сире нәрсә дә сабыр итүдә, самый главный. Сабырлыклар саф алтын дип язылып бетмәлә шигыремдә. Менә шул, сабыр итү. Сабыр, сабыр. Кашан промолчать надо, кашан инде не молчать да. Эй, мен әйтәм, бүтән эндәшмә, мин моңа дим кашагында. Тагын эндәшәм 5 минутта үтми. Ишен белән бетә дә китә. Берәң. Хәзер хөрмәт итәргә кирәк инде. Санап торырга, конечно. Ул вакытта тормыш бара. Без дә Сәхабетдиновларга кызыл туйларына кадәр яшәргә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.
21 зәйдә Татарстан кроссы акциясы үткәрелә. Ул сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауны, спортка мөмкин кадәр күбрәк кешене җәлеп итүне күздә тотып оештырыла. Шәһәр халкы, мәктәп укучылары Энергия стадионында этаплап йөгерешкә чыгачак. 600 метр арага йөгерү билгеләнгән. Мәктәп укучылары йөгерешләрне иртәнге 10-нан ачып җибәрә. Өлкәннәр, эшче яшьләр арасында дәвам иткән ярышлар көндезге 11дә күмәк йөгереш белән тәмамлана. Җиңүчеләрне бүләкләүдә каралган. Авыл җирендә яшәүчеләр һәм укучылар өчен ул җирлектәге мәктәп стадионнарында үткәрелә. 1 һәм 5 мәктәп укучылары өчен кросс шул ук көнне үз территорияләрендә оештырыла. 1 сентябрьдән газета журналларга 2025 елның 1 ярты еллыгы өчен язылу башланды. Новый Зай һәм Зәйфыкларына почта аша язылу бәясе 992 сум 76 тиен. Редакциядән килеп алу шарты белән язылганда газетаның бәясе 600 сумны тәшкил итә. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы тамам. Мин сезнең белән сау булашам. Сау, сәламәт булыгыз. Контрактник с позывным РУФ управляет дроном всего несколько дней. БПЛА – это часть военной подготовки, которую боец проходит под Казанью. На курсы РУФ попал после подписания контракта. Это очень важная информация, она спасает жизни, что по тактической медицине, что по боевой подготовке, что по управлению БПЛА. В любом случае курсы обязательно нужно проходить, это спасает многие жизни. Контрактник Батон срочную службу не проходил. Для него все впервые. Считает, что эти курсы боевой подготовки жизненно необходимы. Вот пошлите меня в бой, вот, который не после курсов, до курсов. Я им буду как веслом. Ну и что, много я прожил? Нет. Здесь дали мне то, что я должен знать. Люди едут с других регионов сюда, чтобы хоть вот башку себе что-то получить. А почему они едут сюда? Никто не спрашивал. Там нет этого. Останавливаю и опять поворачиваю. Знакомство с дронами начинается с теории. Нужно знать, как устроен летательный аппарат, уметь поднимать его в воздух и управлять. Уничтожать цели с помощью БПЛА бойцы учатся на практике. Надо уметь использовать все со всех сторон. Надо уметь использовать и ту технику, которую противник владеет точнее, чтобы в случае захвата можно было тоже применять. Помимо управления дронами, на курсах учат стрелять, оказывать первую помощь, ориентироваться на местности. Мне дали базу, элементарную базу. Меня ранило, я знаю хотя бы, как пережгутоваться, как себя вести, сколько секунд у меня на это. Никто же не знает. Его ранило в ногу, он думает, что у него есть там много времени. Нет, всего лишь 12 секунд за то, чтобы выжить. Курсы проходят под Казанью на протяжении 5 дней. Для контрактников они бесплатные. По окончании обучения бойцы отправляются в зону СВО. После 5 дней обучения это слаженная команда, единая семья, боевые подразделения. И мне очень приятно видеть, что они готовы к выполнению задач в особых условиях.